Газиз балаларыбыз өчен дуга кылу. И Ходаем, синең гүзәл исемнәрең белән синнән сорыймын. Сиңа ялварам. Безнең балаларыбызны үзеңнең рәхмәтең белән тереп ал. Раббым аларга хәерле, сәламәт озын гомер бир. Балаларыбызны үзеңә гыйбадәт кылучылардан һәм үзеңнең кушканнарын тыңлаучылардан ит. Я Раббым аларның иманын ныгыт һәм көчсезләренә көч һәм авыруларына шифа бир. Раббым аларның тәннәрен ныгыт, күрүләрен, ишетүләрен камил кыл, җитезлекләрен төзәт, иң яхшы кешеләр итеп тәрбиялә. Раббым кайсам үзеңнең мәрхәмәтең белән балаларыбызны авырулардан, хаталардан, гөнаһлардан һәм адашып яман юлларга кирип китүләрдән сакла, аларны үзеңә тугрылыклы итеп тәрбиялә. Я Раббым балаларыбызны әти-әниләрен яратып, хөрмәт итеп тыңлый торган ит. Әти-әниләренә карата каты бәгырьле тыңлаусыз булмасыннар. Я Раббым безгә балаларыбызны югары әхлаклы һәм ныклы иманлы итеп үстерергә ярдәм ит. Раббым, без үзебезнең нәселебезне тәрбияләүне сиңа ышанып тапшырабыз. Син үзеңнең кыдырәтең белән балаларыбызны төрле явыз чирләрдән чистарт, әхлаксызлыктан арала. Раббым кайсам аларны көндез һәм кичләрен тарала торган барлык төр явызлыклардан, яман гадәтләрдән, яман сүзләрдән, яман күзләрдән, кемне дә булса хаксыз рәнҗетүләреннән һәм үзләрен дә хаксыз рәнҗетүләрдән, көнче кешеләрнең күз карашыннан сакла, үзеңнең рәхмәтең белән тереп ал. Я Раббым безнең балаларыбызны бүтән яктан, истән дә астан да, уң яктан да, сул яктан да, алдан да һәм арттан да зыян килмәслек итеп, явыз бәндәләрнең, явыз хайваннарның, табигать бәла-казаларының һәм юл хәрәкәтләренең зыяны тимәслек итеп саклавыңны үзеңнән ялварып сорыйбыз. Балаларыбыз безнең саклыгыбыз һәм күңел шатлыгыбыз булса иде, Раббым. Аларның йөрәкләрен шундый итеп үзгәрт, балаларыбыз сине яратучыларны яратсыннар. Балаларыбызга бу дөньяда да, ахирәттә дә кирәкле булган файдалы белем бир. Ул белем аларга сине яратырга һәм синең боерыкларыңны үтәп яшәп, мәңгелеккә киткәндә иманлы бәндәләр булып китәргә ярдәм итсен. Я Раббым балаларыбызның башкалар арасында дәрәҗәсен күтәр һәм аларга бәхет, тәүфыйк, хидият һәм иман байлыгы, үзләрен тәэмин итәрлек, башкаларга да ярдәм итәрлек мал бир. Кеше күзләренә карап, тилмереп йөрүләрдән үзең сакла. Я Раббым кайсам балаларыбызга чиста йөрәк, мәрхәмәт, шәфкать, алган белемнәре белән башкаларга ярдәм итәргә әзер торучы күркәм әхлак бир. Я Раббым балаларыбызны түбәнлеккә төшүдән һәм хурлыкка калудан сакла. Аларга шундый шатлык бир. Ул шатлык безгә дә зур шатлык китерсен. Я кайсам балаларыбызга зирәк зиһен, үткен фикер, камил акыл, күркәм кылык, йомшак фигыль, тулы иман бир. Амин.